Менә менә үгез күкайлары тора. Хәзер монысын да бәрәңге белән жар итеп Менә шулай менә үгез күкаен кисәсең. Кимак кебек кенә була. Дыр инде белмим. Ашап караган юк, менә хәзер пешереп ашап карыйбыз. Аннары сезгә дә әйтермен. Тәмгә нәрсә төсле икән, икра төсле микән? Менә шулай менә. Тегендә әнә бәрәңге белән йөрәк ите, бөерләр. Шулай ул малның итен сатсаң, итсез каласың инде. Калган әйберне әрәм итеп булмый бит. Шулай менә, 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 монда менә. Бәрәңге, бөер, йөрәк. Батыры, туганы, анысы. Сейчас я расскажу вам секрет приготовления. Я... А яйца в семье должны быть под рукой. Яйца они в доме Шулай иттереп Ты можешь хлеб не есть, но яйца обязательно. Яйца весытны, полезны и питательны. Яйца богаты живительным белком. И если жарить яйца, то лучше с молоком. Яйца надо жарить, чтобы яйца созрели, лишь бы они не подгорели. Теперь ты видишь! Теперь ты знаешь! Теперь ты любишь! Теперь ты понял, что к чему, о том, что и студеною зимой, и зеленою весной, и с тобою, и со мной. Аппетитный күренә әле. Үгезнең күкайлары әзер. Кискән, мариновать иткән. Хәзер үгез күкае җәмәгать. Мин әйтәм, балык икрасы ашыйбыз бит. Үгез күкае күпме тумаган бозау шунда мәтә. Теге Идрис абый әйткән кебек инде. Аша иркәм, аша телем ди. Күпме көтүдәге бөтен булган тананың күтен ялап йөрде инде ди. Кемнең ул? Үзенә калса китапта ничек язган, без шулай кылындырдым инде. Нәрсә була? Все по-книжному. Сен кибеттә әллә нинди колбасалар ашыйбыз, кем белгән анда, әллә эчәк, әллә кукай, әллә бүтән нәрсәсе. Зато болай натурально белеп, карашап карагач әтәм тәме нәрсә төсле. Теге берәрегезнең мый ашаганы бармы? Мый, мый, мал мае. Шунар ашаган тәме булсын. Коштыр, коштыр килеп тора. Ничего була? Үгез күкае икәне сизелми дә. Я ышанмассыз ашаган дип.